Исәнме, Мияу? Исәнме, Акбай? Хәерле көн. Мияу, хәлләр ничек? Әйбәт, рәхмәт. Акбай, кая барасың? Мин кафега барам. Мияу, син кая барасың? Мин кафега барам. Әйдә, киттек. İsәнмесез? Исәнмесез? Тышкан, хәлләр ничек? Әйбәт, рәхмәт. Син нишлисең? Ипи ашыйм, сөт эчәм. Сөт тәмле. Әйдә, Мияу, утыр, аша, эч. Рәхмәт, рәхмәт, тышкан. Акбай, әйдә, син дә утыр. Хәерле көн, Мияу. Хәерле көн, Акбай. Мияу, сиңа нәрсә кирәк? Коктейль кирәк. Шәкшәк кирәк. Акбай, сиңа нәрсә кирәк? Миңа эчпочмак кирәк. Сок кирәк. Мияу, мәк, коктейль эч, шәкшәк аша. Рәхмәт, төлке. Акбай, мәк, сиңа эчпочмак аша. Менә сок эч. Рәхмәт, төлке. Шәкшәк баллы. Акбай, эчпочмак тәмле? Әйе, тәмле. Синең коктейль баллы? Баллы. Бүре, син нишлисең? Мин пицца ашыйм. Син нишлисең? Мин эчпочмак ашыйм. Нәрсә? Эчпочмак. Эчпочмак тәмле. Керпе, син нишлисең? Мин алма ашыйм. Мин алма яратам. Алма балы. Мин коктейль эчәм. Коктейль тәмле.